Bizning bek матур ай бара, Рамазан айы бара. Күп кенә очрашулар, аралашулар, күңел тынычлыгы өчен, күңел бушатыр өчен. Шуңа күрә мин инде барыбер районга килгән һәрбер шәхес белән сезне балалар очраштырырга тырышам. Элементар әйберләр кайсыдыр ки, алар безнең Коръәнебездә дә язылган, динебездә дә язылган. Рамазан айында аларны ишетү шулай ук уңай күренеш. Шуңа күрә бүген бездә кунакта Рамил Юнус хәзрәт. Без аның белән инде таныш узган ел. Хәдискә төшереп килдек. Узган ел вакытта безнең бик зур төзелеш барадыр. Аллага шөкер, яңа мәктәптә без аның белән тагын очрашабыз. Аның бик матур вагызлары күбегез таныштыр сезнең белән. Шуңа күрә вакытны алмастан сүзне аңа бирәм. Рамил хәзрәт, пожалуйста, сүз сезгә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Нинди арган булсагыз да сез бик бәхетле балалар. Шундый матур бинада, яңа бинада сез менә беренче укучылар. Ул сезнең тарихка кирип кала. Еллар үткәч тә, дистә еллар үткәч тә алгайгач, сез әйтәсез, менә бу мәктәптә, бу гимназиядә без яңа гимназиядә беренче булып укыган идек дип, әле алып киләсез балаларыгызны, ыныкларыгызны шушында. Шуңа күрә менә бу мәктәп алга карап, сезнең буын, сездән соң килә торган сезнең балаларыгызга да зур гыйлем, тәрбия бирә торган шушы бик матур мәктәп, гимназия барлыкка килде. Безнең республикада да ул бик әз, Казанда гына берничә. Шуңа күрә сез шуның кадәр бәхетле балалар, шушындый матур бинада укуның кадерен белегез. Менә нигъмәт дигән әйбер бар. Аллаһ Тәгалә шундый нигъмәт бирә. Кешедә ди, Аллаһ әйтә, санап бетереп булмый ди сезгә биргән нигъмәтләрне. Күз күреме үзе бер нигъмәт. Колак ишетә икән, үзе бер нигъмәт. Сезнең сәламәтлегегез бар икән, үзе бер нигъмәт. Идә әтиегез дә, әниегез дә булса, бу зур нигъмәт. Тулы гаиләдә үскән бала үзенә бер зур нигъмәт. Шуңа күрә безнең эшебез күп вакытта рәхимле булырга. Сезгә арып-талып дәрес биргән укытучыларыгызга рәхмәтле булыгыз. Укытучы кешегә, бала кеше, укучы кеше бер кайчанда тавыш күтәрергә тиеш түгел. Ул укытучы. Укытучы адәм баласы ялгышырга мөмкин кай вакытта. Хәтта пәйгамбәребез дә кай вакытта ялгышкан. Әти дә ялгыша, әни дә ялгыша. Әмма без балалар, укучылар үзебездән олы булган укытучыларыбызга, җитәкчеләребезгә итагатлы, каршы чыкмый торган шушындый бер тәрбияле балалар булып үссәк иде. Менә безнең динебез дә менә хәзер Ингелнә апыч әйтеп үтте, без Рамазан шәриф аенда, Рамазан аенда җәмәгать без уразалар тотабыз. Бармы балалар арасында тотучы уразалар? Кем тота ураза? Бармы? Кулы күтәрә, бармы, юкмы? Вот, монда ураза тотучылар бар. Әйе, бу инде балык булган балаларга, кичкенә балаларга ураза тотарга кирәкми, чөнки ул балык булган, сәламәтлеге булган, мөмкинчелеге булган, һәм бигрәк тә җәмәгать ураза сүрәсендә Аллаһ әйтә, мин сезгә ди ураза белән авырлык теләмим ди. Гомумән безнең динебез авыр дин түгел. Сәфәргә чыксагыз тотмагыз ураза ди. Алгайсагыз тотмагыз, авыр эштә булсагыз, авырсагыз сәламәт кеше генә. Менә шушы Рамазан шәриф аенда җәмәгать без күбрәк дин турында сөйләшәбез. Чөнки бу изге ай. Менә бу айда җәмәгать безгә безнең пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва сәлләмгә Коръән дигән китап ингән. Коръән дигән сүз нәрсә дип
ничек тәрҗемә ителә ул Коръән дигән сүз дип сорасак, гарәп телендә шундый бер фигыль бар. Караә, укыды. Коръән шушы тамырга кушылган сүздән мәгънәсе барлыкка килә җәмәгать. Күп укыла торган китап дигән сүз икән. Коръән иң күп укыла торган китап. Менә җәмәгать санап карагыз. Җир йөзендә бүген 2 миллиард мөселман яши. 2 миллиард. Шуның 1 миллиарды гына көнгә 5 мәртәбә намаз укыса, ягъни көнгә 5 мәртәбә намазында Коръән укыса, әйтегез әле, көнгә ничә мәртәбә Коръән укыла җир йөзендә? 5 миллиард. Һәр көнне бу китап укыла кимендә 5 миллиард мәртәбә. Моннан да күбрәк укыла торган китап бар микән? Һәм карагыз җәмәгать, бу китап Коръәни Кәрим безгә Рамазан аенда иңдерелә башлады. Иң беренче сүз, кем белә, Коръәннән Пәйгамбәребезгә иң беренче иңгән сүз нинди булды, кем белә? Юк. Дөрес. Кем әйтте моны? Иң беренче сүз Иқра булды. Җибраил галейһиссәлам Пәйгамбәребезгә Коръәнне алып килгәндә Иқра диде. Пәйгамбәребез укый беләдерме? Укый яза белмидер. Ма ана биқари, мин укый белмим ди. Карагыз, менә монда бар укытучыларга бер педагогика алымы. Җибраил әйтә укыды. Пәйгамбәребез әйтә нәрсә ди? Укый белмим ди. Ягъни бу инде пока әле яхшы укучы түгел. Нишли Җибраил? Үзенә якынайта. Авыр укыган менә безнең өйдә балаларыбыз 3 бала, мисал өчен. Зурсысы яхшы укый, кичкенәсе яхшы укый. Менә уртаңгысы никак математика белән физиканы алдыра алмый. Авыр. Менә аны якынайт. Менә аңа юлын аш. Аңа нинди ысуллар белән анарга шушы гыйлемне аңлатырга тырыш. Якынайтырга кирәк. Шуңа күрә Җибраил галейһиссәлам канатлары белән Пәйгамбәребезне кочаклап ала. Тагын җибәрә, тагын якынайта. Шуннан соң Коръәнне күңеленә сала. Шуңа күрә безнең бөек китабыбыз да укы дип башланган сүз. Безнең теге динебез нигезләнгән гыйлемгә. Гыйлем алмасаң, белемең булмаса, бу дөньяда бер нәрсә эшләп булмый. Менә кырга иген чәчергә дә белмәгән кеше белми, кайсы кырга нәрсә чәчергә икән. Ул аны белми, нинди ярлык икәнен дә. Аның гыйлеме бар, агрономия дигән. Врач өчен укырга кирәк, укытучы булыр өчен укып чыгарга кирәк. Менә динебездә дә җәмәгать бик күп мәгълүматлар бар. Менә без монда утырабыз, балалар, әлхәмдүлилләh, безне бу дөньяга беренчесе Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә җан биргән. Менә монда күкрәктә безнең һәрберебезнең җаны бар. Җан. Бу җан безгә кайчан кергәнлеген мин сезгә үткән елда бер сөйләгән идем, тагын бераз каватлап китәм. Һәрбер әни балага йөкле булган вакытта 121 көнендә һәр ана дөньяның кайсы гына читендә алмагыз, һәр ананың 121 көнендә 4 айда 10 көн булганда карнындагы баласы селкенә башлый. Ник селкенә? Әле генә бит ул җансыз бер эмбрион иде. Ник селкенә башлады? Жан керде.
Bu balaga janны kim irdi? Kim? Әти дә түгел, әни дә түгел, әбидә дә юк ул жан. Janны irdi Allah Teala фәрештә аркылы баланың авызына, фәрештә үзенең авызын куеп, шунда жан иргәч, менә баланың жаны менә монда кирип, менә монда бар солнечное сплетение, шушы урында жан туктап кала да, бала терелеп китә. Шуннан соң ул тере кеше була. Шуннан соң 5 ай бала яши кеше булып. Бу чорда менә һәрберегез монда ата-аналар да бар, әле яшь ата-аналар да бардыр. Карын тәрбиясе дигән төшенчә бар. Бу бала 5 ай буена ул ишетә, аңлый. Шушы вакытта әти белән әни ничек сөйләшәләр, нинди мөгамәләттә, әни нинди программалар карый телевизордан, интернеттан, нинди китап укый, балага тәэсир итә икән җәмәгать. Шуңа күрә әгәр дә йөкле хатын хәләл ризык ашаса, ризык хәләл булса, баланың тәненә керә хәләл мәддәләр. Бу бала инде кырсакта ук формалаша. Шуңа күрә җәмәгать безне әниләребез 9 ай йөрткән үзенең карнында. Авырлык белән безне бу дөньяга китергән. Шуннан соң 2 елга якын безне әниләребез имезгән. Бу җәмәгать җиңел гамәл түгел. Шуңа күрә әйтә, безнең балаларның әни һәм әти каршысында зур бурычыбыз бар. Һәрбер кеше үзенең әтисе һәм бигрәк тә әнисе каршысында зур бурычым бар дип гомерен үткәрергә тиеш. Сорыйлар, ә менә әнинең, әтинең бурычын ничек үтәргә дип, кая язылган ул? Әйтәләр галимнәр, менә балалар сезгә әйтәмез. Әгәр дә Коръәндә Аллаһ Тәгалә язган булса, әниләрнең, әтиләрнең бөтен хакларын Коръәндә битләр җитмәс иде. Шуңа күрә без гомер буе әниләребезгә һәм әтиләребезгә бурычлы булып яшәүне без һәр вакытта тыеп, белеп яшәргә тиеш. Иң әүвәл менә без, сез балалар, әти әниләрегезгә иң беренче бурычыгыз итагатлы булу. Әгәр дә тормышыңда бәхетле кеше буласың килсә, әниеңне, әтиеңне рәнҗетмә. Тормышта мин бик күп күргәнем бар, кешеләрнең язмышларын карап барабыз. Кай вакытта кемнәрнеңдер язмышларын, шуның кадәр кимәләрен дошманнармы, көнчеләрме чайкыйлар кимәне. Кимә чайкала инде ул, әмма төпкә китмәй. Ни өчен? Карап торабыз. Иртәнге 7дә әнигә шалтыраткан, обедта әнисенең хәлен белгән, кич белән әни янына кирип чыккан. Ә кай вакытта миңа әйтәләр, минем менә бизнесым начар бара, эшем авырайды, акчам бетте дип, соңгы мәртәбә әнигә кайчан шалтыраттың дип сорыйбыз. Белми әнисе белән кайчан соңгы мәртәбә сөйләшкән. Шуңа күрә Коръәнгә язылган булса, әти-әниләрнең хаклары Коръәннең битләре җитмәс иде диде. Шуңа күрә Коръән нәрсә ди? وَلَا تَقُولُوا لَهُمَا أُفٍّ. Әти әнигә
Уф дип тә әйтмәгез ди. Безнең менә татар халкының данлыклы җырчысы Фән Вәли Әхметов җырлый, уф дияргә ярамый дигән җыры бар аның. Уф дигән сүз җәмәгать хәтта татар сүзе түгел. Коръәндә ул булгач, уф дигән сүз ул гарәп сүзе. Ничек тәрҗемә ителә дип әйтсәгез, уф дигән сүзне туйдырдың. Шуңа күрә әти-әнигә дә, бер кешегә дә, бигрәк тә Аллаһ Тәгаләгә дә уф Алла дип әйтергә ярамый. Ул ризасызлыкның иң түбән өлеше генә әле. Уф. Инде уфтан да нәрсәләр әйтә башласаң, туйдырдың, кирәкми, бармыйм, әйтмә миңа, дәшмә миңа дип. Бу җәмәгать зур гынах. Бик зур гынах. Менә әтисен, әнисен хөрмәт итеп яшәгән балаларны мин күрәм гомер буена. Тормышларының азагына кадәр хәерле тормыш белән яшиләр. Менә әнине җлатып, әтине рәнҗетеп, мин бәхетле булам дип уйлаган кешеләрнең тормышларының азаплары берсенең бер хәерле түгел. Булмый ул. Шуңа күрә менә сез кичкенәдән үк, сез инде кичкенә түгел, инде тоткач ураза сез ул яшьтәге кешеләр, акыл ияләре, өйдәге әти һәм әнинең хакын белеп, аларны хөрмәт итү беренче урынга куйсагыз. Икенчедән, җәмәгать, безнең динебез, бер вакытны пәйгамбәребез Мөхәммәд алейһиссәлам бу дөньяга пәйгамбәр булып килгәч, сораганнар монардан: "Эй Расулулла, синең безгә пәйгамбәр булып килүеңнең төп максаты нәрсә?" дип сораганнар. Төп максаты. Әйткән пәйгамбәребез: "Лиәтмима мәкәримәл әхлак." Хәерле әхлакны тыргызу өчен килдем дигән. Намаз гына укыту өчен генә түгел, ураза гына тоттыру өчен түгел. Алар аның диннең нигезе. Менә йорт салсак, йортның нигезе бар. Нигезе ул вообще җир астында калырга мөмкин, күренми дә. Аның бинасы, аның җылысы, аның яктылыгы, аның интерьеры, дизайны тагын да мөһимрәк. Шуңа күрә намаз, ураза кирәк, ансыз йорт булмый, бөтенләй ул нигез. Әмма диннең бинасы ул җәмәгать әхлак. Мөселман дип, үзен татар, мөселман дигән бала, кеше иң беренче нисбәттә ул әхлаклы булырга тиеш. Моның бер дәлиле бар, җәмәгать, безнең иң зур дошманыбыз үзебезнең телебез. Тел белән без бөтен яхшылыгыбызны югалтырга мөмкинбез бер мизгелдә. Бер заманны Расулыбыз янына килеп керәләр бер төркем кешеләр, әйтәләр: "Эй Расулулла, арабызда бер кеше бар, көндезләрен укый намаз, төннәрен укый намаз, көндезләрен тота ураза, әмма теле әче, күрсен рәнҗетә" дигән. Расулыбыз әйтә: "Әгәр дә динне тотып та теленә хуҗа була алмаса, аның гамәленнән файда юк." Намаздан соң төнне белән намазлар укымый. Рамазан уразасыннан соң тыш башка нәфил уразалар тотмый. Әмма бер кәҗәсе бар. Шул кәҗәдән сауган сөттән сыр ясап, яртысын кертә күрсенә дигән. Менә бу кеше җәннәттә дигән. Әхлак. Нәрсәдән башлана әхлак, җәмәгать? Нәрсәдән башлана әхлак? Ул җәмәгать башлана кешенең рәхимле булуыннан. Менә иң беренче исәнләшү. Безнең динебездә исәнләшү иң зур урында. Хәтта шундый хәдис бар,
Кем ди, «Әссәламу алейкум» дип әйтсә, аңа Аллаһ 10 әҗр бирәм ди. Шуңа кайтарып әйтсә, шулай ук 10 әҗр бирелә. Әмма әйтә Пәйгамбәрбез, сәлам әйтү сөннәт ди, кайтару шуны ваҗиб. Сәлам әйтүең кешегә, исәнмесең дип, сәлам дип, исәнмесез, булар бөтенесе исәнләшү. Әмма сиңа әйттеләр икән исәнме дип, олы кешеме син, кечкенә кешеме син, аны кайтару ваҗиб, обязательно кайтарырга кирәк. Сәламны бирмәгән кеше иң саран кеше диде. Кешенең саран икәнен беләсең килсә, кара. Сәламләшәме, юкмы? Сәлам бирмәгән кеше саран, ул сәлам да бирми, акча да бирми, садака да бирми. Ярдәм дә итми. Чөнки ул садака дигән сүз җәмәгать, шундый хадис бар, «Куллу ма'руфин садака». Һәр изгелек садака. Менә әйтәм сезгә, кемдер җәмәгать садаканы кабул итә, акча бирү дип. Әмма беләсме, иң кыйммәт садака нинди? Вакыт. Вакыт садакасыннан да зур әйбер юк. Сиңа килделәр дусларың, туганнарың, менә безгә бераз игътибар бир әле, безнең белән больницага барып кил әле, апаны алып барып кил әле больницага, әтиеңә шулай берне алып кил әле, апаң сораган иде. Минем үземнең дә математикадан иртәгә контроль эшләгәнем юк, но синнән сорыйлар шулай ярдәм ит әле дип. Синнән кирәк вакыт. Менә шушы вакытыңны бирә алсаң, ярдәм итәргә. Син үзеңнең вакытыңны садака итеп бирдең. Икенчесе бар, син үзең нәрсә телисең, шуны бир ди. Әгәр дә син телисең икән, сиңа елмайганнарын, син кешегә елмай. Әгәр дә син телисең икән, менә миңа ник ярдәм итмиләр дип, син үзең ярдәмчелмисең? Әгәр дә син телисең икән, кешеләр сиңа мәрхәмәтле булуын, син башта үзең кешеләргә мәрхәмәтле бул. Хәтта җәмәгать менә бер кеше бик гынахлы кеше булган, бик гынахлы, әшәк кеше булган. Бу Сахарадан барган вакытта бик каты эчәсе килгән. Карый тора кыйы. Кыйыга төшеп киткән дә, су эчкән дә аста чыккан кыйыдан. Кыйыдан чыкса, эт басып тора. Этнең теле асылынган җиргә кадәр эчәсе килә. Шуннан соң бу кеше төшеп китә тагын кыйыга, аягында була галош, галошына су ала да, авызына кауып, кулы белән тагын менә кыйыдан эткә бирә, эт шул суны эчкәч, әйтә Аллаһ Тәгалә, бу кешенең бөтен гөнаһларын кичердем ди. Бер кеше керә җәһәннәмгә, мәшесенең кычкырганыннан туеп, бер бүлмәгә җавып куя мәшене, мәше шунда стеналарны тырный, аштан үлә. Шуның сәбәпле җәһәннәмне булды ди. Шуңа күрә Пәйгамбәребезнең хадисе бар: "Ирхаму ман фил арди, ярхамукум ман фис сама." Җир йөзендәге булган бөтен нәрсәгә син рәхимле булсаң ди, Аллаһ Тәгалә сиңа рәхимле була. Шуңа күрә мөселман кешесе, менә сез балалар, без игелекле булырга тиеш әти-әнигә дә, үзебезнең дусларга да, укытучыларга да, табигатькә дә. Иң зур иманның бер өлеше ди, юлда яткан бер агач ботагын алып, чүп савына куйсаң дип Пәйгамбәр әйтә моны. Син ди иманның зур өлешен үтәдең, чөнки бу чыбыкны алып куеп, син кешеләрнең юлларыннан киртәне алдың ди. Менә мөселман кешесе, сез балалар, әшәкене урамга ташлаучы булырга тиеш. Менә киләм карап, шуның кадәр инде икенче мәртәбә киләм, Актанашка соңгы елларда сыкланам җәмәгать, кырларда шундый матур тәртиплек. Шуның кадәр юлда шәүче, хәтта эшчеләрнең
spes formalarına kadar bir taplары yok. Traktorları, машиналары шуның kadar каралган, тизек. Бу безнең инде әлхәмдүлилләһ иңгелне алып ишнең зур тырышлыгы, бик зур рәхмәт. Менә район үзәгендә юллар, урамнар шундый матур. Менә бу җәмәгать безгә бер әдәп, әхлак, тәртип бирергә тиеш. Ташлама урамга чүп. Әшәкел әйтмә. Бу безнең иманның бер терәге. Иманыбызның бер терәге экологияны саклау. Әшәкел әйтмә. Ташлама. Җыеп бар да, кагазны ыздавать итәргә була, тимерне ыздавать итәргә була, пластмасларны бирергә була. Шушыңа без үзебезне бераз тәрбияләсәк, җәмәгать, ул безнең дөньябызга, тормышыбызга әхлак бирә. Монда җәмәгать бераз генә әти-әниләрдә балаларга ярдәм кулы сузсалар да бик әйбәт. Менә мин әйтеп киләсем килә бер әйбер. Балалардың җәмәгать әти-әниләр дә кай вакытта хаталар ясап куялар. Монда ата-аналар да бар. Монда әлбәттә балалар да бар, ата-аналар да бар. Әмма һәр хәлдә җәмәгать әти-әниләр дә үзләренең балалары каршында хокукларын белергә тиеш. Иң беренче әти-әнинең өстендәге бурычы бала бурычы. Иң беренчесе бала дөньяга килгәч хәерле исем куш. Хәерле исем. Икенчесе җәмәгать балаңа хәерле һөнәр һәм тәрбия бир. Менә Ульяновск өлкәсенең кайсы районда хәзер исемдә юк. Шул районда күмелгән безнең борынгы татар галиме Захир Кадири дигән галим күмелгән. Шул районга без барып, зиратларында булганыбыз бар. Захир Кадиринең җәмәгать бик күп китаплары бар. Шуның бер китабында ул яза. Карагыз җәмәгать. Балага ди нинди генә гыйлем, нинди генә фән өйрәтеп қолына ди әти-әни һөнәр бирмәсә, һөнәр, бу бала тәрбиясез ди. Баланың қолына әти-әни һөнәр дә бирергә тиеш. Ягъни әти-әни эшләргә дә өйрәтергә тиеш. Эшләргә өйрәт. Ягъни шәт ул кул белән эшли, шәт ул баш белән эшли, яки ул яза, яки ул укучы, яки ул мин. Әмма әти-әни балага кай вакытта дөрес юнәлеш һәм дөрес һөнәр бирмибез. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу динебез безнең иң әүвәл әдәп, әхлак һәм тәртип өйрәтү өчен булды. Әти-әни беренче балага хәерле исем кушсын, икенче тәрбия һәм һөнәр. Тәрбия дигән сүз җәмәгать дини тәрбиядә монда керә. Әгәр дә син үзең дини тәрбияне белә алмыйсың икән, мәчеттә укытулар бар, анда ликбез класслары, курслары бара. Менә шунда барда баланы укыт торга бир. Инде һич югы намазга һәм Фатиханы гына өйрәнсә дә, баланың җәмәгать күңелендә иман нуры барлыкка килә. Мин сезгә хәзер бүгенге көндә әйтәсем килә, менә статистика бар. Монда олы кешеләр дә, яшьләр дә бар. Яшьтәге дә ул бик кызыклы бар. Статистика. Сыйлар дөньяда иң киң таралган авыру нинди дип сорыйлар. Нинди авыру иң киң таралган? Берәү әйтә йөрәк авырулары, берәү әйтә онкология дип, булар икенче, өченче урында. Беренче урында бүгенге көндә җәмәгать иң зур авыру депрессия. Моның депрессия, моның дөньяга чыгасы килми, күңеле юк, уныние, бармыйм, кирәкмим, дөньясы кирәкми, ничего не хочу. И бу авыру молодеет, русча әйтмешли. Бу балаларга күчте хәзер.
bu bağlarga köçtü. Balalar şuşu avrudan çıgı yolu bilen türlü yollar izleyler. Ramazan ayı başlanır aldığından Kazanda benim meşitke, benim bölmege eni kişi alıp kildi özünün balasını. Bunun enisi врач высшей категории, врач enisi. Malayına 23 yaş. Enisi bilen kildiler bular iki o mina. Metem nindi bardim mina sıravığız. Eni eyte. Улым ди 11 yıl narkoman. 13 yaştan. 9 mertebe saldım di narkologический диспансерга. Fayda yok. Bu bala bu yigit 13 yaştan. Ama ismini bilmezse ikeni. Şunu kavbi. Meyetem kinin nişik ütedim kinin. 23 yaşlık bala bir kaya okumay, bir kaya işlemay, bir nerse kerekmi. İrte bilen tıramdı, abid ütedi, abidden son tışten son köngül tüşe başlı da, tağın birini kabam da, şunun bilen irtenge kadar yerim indi. Şuşa yigitten sorayım. Bu men ayta, Hazret de siz de живете в другом мире de. Siz başka dünyada yaşıyorsunuz de. Bizden başka dünyada. Metem siz ninde dünyasın diyeyim. Benim bilen yatkanda de dispanserda 6 yaşlık bağlar yatadı. 6 yaş. Bu nese diyen söz? Bu bütünlüğü eti bilen eni bu gayredin birinin de edebi ahlakı kileşegi turunda uylamıyor. İrte bilen eti bilen eni zavtırktan zarlana başlıyorlar. Naşar, tağın naşar bula. Bu bala uylap karap da nesne naşar iken de bilmeyeli o. Bu naşar iken amılıyor. Mine eti eniler dürüst yöneliş, terbiye bilmegeç, bigrek de ruhi terbiye bilmegeç. Balalar aş. Niçin bara ol narkotika, niçin temekige bara, niçin hamir işip karı. Bilesiniz mi cemaat niçin? Не просто так. Bu balanın canı aş. Bunun kalbi aş. Tamağı tok. Üstü bütün. No can boş. Mine şol canını tullandıran deyip ol şuşup türlü günahlarga kirip karı. Emme canını tınışlandıralmay. Ol tüpke tüşkenden tüşe başlıyor. Mine bağlar bu din eteğinlerde her birimizge aytasınız kiler. Bu din birilgen bizge şuşu türlü avrulardan kıtılır için nişik Kur'an'da bir bik matur ayet var. Bik matur bir ayet var. Allah Teala Bismillahirrahmanirrahim. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Allah'ını isket çirseniz gine, zikir kılsanız gına dey, köngülleriniz tınışlana.
Тәмәке дә тынычландыра алмый, хәмер дә тынычландыра алмый, наркотик та тынычландыра алмый жанны, жанга алар шифа бирмиләр. Ул безнең сәламәтлекне какшата, жанга һаман тынычлык бирми, депрессияны битерми, күңел төшенкелеген күтәрми, стрессны басмый, еще хуже гына ясый, вакытлыча гына блокада ясап тора да ул хәмер иртәнгә кадәр, айнаганча кадәр, аннан соң тагын кире кайта безгә. Шуңа күрә менә бу бөтен депрессияларның, стресс, тынычсызлык, миңа кайвакытта әйтәләр, кешеләр киләләр дә, хәзрәт, менә өченче көн күңелем борчыла, нишлим икән ди. Каян икән дә белмим мин ди. Жанда зикр юк. Без бит җәмәгать үзебезне үзебез яратмадык. Безнең бит бар производитель. Безнең бит бар создатель, творец, бу дөньяга китерүче затыбыз Аллаһ Тәгалә. Ул безне бу дөньяга китергән икән, ул белә нәрсә безгә файдалы, безгә нәрсә зарар икән. Шуңа күрә дин безне иң зур бәла, бу көндәге иң зур авыру, шир, депрессиядан, күңел төшенкелегеннән коткара торган юлы бар, ул да булса җәмәгать зикр кылу. Менә мин күңел төшкән кешегә әйтәм, аятел курсины гына укып куя әле дим. Бер дога гына укып куя әле дим. Укып бетереп, тагын бер мәртәбә укы. Аннан соң тагын бер мәртәбә укып куй. Менә 2-3 мәртәбә укысаң бер доганы, үзең дә сизмисең, жаныңа ризык килде. Менә кемдер җәмәгать диетолог, кемдер психолог, кемдер җәмәгать финансовый аналитик, менә без инде аңлатабыз кешенең рухи ягы ничек эшләгәнлеген, без шуны буенча белгечләр. Кечкенәмесез, 10 яшьтәме, 12 яшьтәме, 15 яшьтәме, 20 яшьтәме, һәрбер кешенең җәмәгать жаны 1 яшьтә. Безнең җаныбыз картаймый. Жан гел 1 яшьтә. Ул жан, аның структурасы җәмәгать бер төрле бөтен кешеләр. Менә мин сезгә китерәм, якынча гына бер мисал китерәм. Хәзер сезнең инде барыгыз да беләсез, сез беләсез нәрсә ул программа, нәрсә ул программирование, нәрсә ул IT программалар беләсез. Менә безнең менә монда күкрәктә бар нәфес дигән әйбер, нәфес, желание. Ул запрограммированный шундый субстанция, ул гел безне нәрсәгәдер этәрә. Нәфес булмаса, кеше иләнмый, кияүгә чыкмый, эшкә урнашмый, гыйлем алмый, йорт салмый, аның тәрәккыят, ягъни үсеше булмый. Булмый развитие. Но нәфес, ул шундый программное обеспечение, ул синең турында уйламый. Ул уйлый акча шәрә кирәк дип, но хәләл юлны, харам юлны нәфескә ул кызык түгел. Ул үзенең программасын үти. Нәфес. Аның үзенең куелган программасы. Ир кешегә хатын кыз куелган программа, хатын кызга куелган. Ир кеше программасы, аңа хатын кыз яки хатын кызга ир кеше кирәк, но бу хатын хәләлме, хараммы, никахлымы, никахсызмы, нәфескә бу кызык түгел. Моның өчен безгә биргән акыл, тәрбия һәм иман. Вот ты сам регулируй. Бу ризык сиңа хәләлме, хараммы? Бу сәүдәң синең хәләлме, хараммы? Бу хатын кыз, бу ир кеше хәләлме, хараммы? Нәфескә генә бирелсәң, ул сине түбәнгә алып төшә. Нәфескә генә бирелсәң. Шуңа күрә безнең Аллаһ Тәгалә нәфесен дә биргән һәм безгә дин белән акылны да биргән. Менә безнең өчен җәмәгать бу дөньяда хәерле тормыш, бәхет, сәгадәткә ирешү өчен иманга ирешмичә, дини тәрбия алмыйча балалар, без бу дөньяда чын мәгънәсендә бәхетле була алмыйбыз. Хәтта әйтәсем килә,
Hatta mene mindan soruyorlar kavakıda, Hazret, mene namaz okusan bay bulup bulur mu iken de bireveydi. Akşam turunda oynayız. Meyten bir evet oluyorsun. Tege programmaga, mene onda nefis programında akşada var onda. Onda var, onda Kur'an'da o yazılganda 8 türlü programı var. 8. Şunun birsisi akşada var. Любовь к богатству куйылган. Ol bulmasa kişi işlemeyecek, birisi kirek mi? Koy vakitte biri etse, ey nina kirek mi akşa deyip, kirek, prosto ezerek kine kirek. Kimgedir kübürek kirek, kimgedir ezerek kirek, nu barbar kirek. Bütünne kirek ne bir şey yok. Şundan biri soruyor, Hazret mine namaz okusan bayıp gidip bulur mu iken? Mine cemaat ders etkende, Kur'an'da ayet var. Kur'an ne? وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ فَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكُمْ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ. Özünün əhlini de, bağlarını, gailəni namazga eretken vakitte de sabır bol. Biz de senden rızık sıramayız. Namaz okusan sana de rızıkını veririz de. Allah Teala hatta Kur'an'da və'də bile secde kılgan kişini de rızıksız kaldırmayın de. İkinci bir surede Nuh Peygamber suresinde ayette Allah Teala فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلُ عَلَيْكُمُ السَّمَاءَ مِدْرَارًا. Allah Teala günahlarından tövbe edip Allah'tan dua kılıp sırasan de, min de sana de kin ittirip rızık kapkaların aşırmın de. Karagız, hatta bu dinde cemaat, dünya bilen de beyler. Mine selametlik turunda etkende, Kur'an'da şunday ayet var. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءُ رَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Bu Kur'an'dan de biz sizge indirdik de, şifa de. Bizning dinimiz şifa da. Bizning dinimizde cemaat şifa. Qaragız bir kichkinagina bir oyat, Peygamberimizning oyati var. Mana biz hozir Ramazon Sharif oyida. Biz hozir aytamiz, ekologiya biz eshaki deganga endi bitim kishi buni inangan bir. Ekologiya degan so'z havo eshaki, havo. Rizqda bik ko'p eshaki maddeler, suda eshaki maddeler var. Suda shista tugul, havoda shista tugul deymiz. Bütün bir bu atalar yat, bu atalar bu atalar cemaat şuşa ekologik eshaki birler. Biz suluyuz, işemiz, aşıyız da ol bizning organizmda kirinib o'tira. Qo'ya o'tira u? Kim bilan? Yo'q. Qo'ya o'tira? Qo'ya? Appendixda? Yo'q, amina havodan sulagan eshaki moddalar. Ko'krakda? Tuptirish kim javob beradi? Где оседает mana bu bizning qo'ya? Organizmda qo'y yerinde. Yo'q. Tamam. Mana adam balasında var. Olunчик bular tatarcha жировые отложения, жир. Ничек bular ol tatarcha? May. Mana şul may içinde bütün mana bu ekologik eşeki maddeler şunda otura. Hazır kirishamiz urazaga. Urazada nesa kite? Jir kite, may kite. Ну, kuvaşamasak endi. Qo'y birovlar bet qo'rqib Ramazon oyida 2 marta ko'proq oshib boshlar. O'lam ekan meni. Biz aytamiz, biraz azroq oshayın deb, yo'q. Devaniyatda o'qiysan bor, davay ko'proq osha deb, bilmanlar pishirib berdi sahar dedi. It bilan oshadim deb bilmanni. Vot.
Җәмәгать бераз гына менә шушы, әгәр дә без аңласак, Аллаһ Тәгалә, карагыз, белә Аллаһ Тәгалә экологияның әшәкеләнгәнен белә. Но шул ук нисбәттән, шул вакытта Рамазанны куйган. Bir ай сезгә җитә ди, әгәр дә дөрес иттереп тотсагыз уразаны, теге агуларыгыз ди, организмнан шлакларыгыз ди, әкренләп чыгарылыр ди. Һәм без тагын савыгабыз. Карагыз, менә бу безнең хәтта динебез шушы ураза белән экологияның җыелган зарарлы мәддәләрен, жирларны ул әкренләп чистартып, безнең каныбыздан, организмдан ул чыга икән, чыгарыла икән. Шуңа күрә хәтта әйтәләр, монда ыллар өчен әйтәм, бу былтыргы Германиядә табылган зур фәнни ачыш. Әгәр дә ураза вакытында ди, тоткан вакытта ураза, кешенең организмында, Аллаһ сакласын, первый стадия онкология булса, шиш шул ураза белән юкка чыга. Чөнки питательный вещества, килми мәддәләр. Первый степень онкологии рассасывается, әгәр дә ураза вакытында булса. Карагыз, җәмәгать, диннең шуның кадәр безнең тормышыбызга яраклаштырып, Аллаһ Тәгалә теләсә кайсы чорда да диннең актуаль булуын безнең менә санап киттек, рухыбызга шифа бирә. Депрессиядан, стресстан зикр кылган кеше дәвалана. Хәтта онкологиядә, хәтта безнең экологияның әшәке булуы да ураза белән безнең ул паклана, чистарына. Хәтта инде минем бу сакаллы вәгазем бар, бөтен дөнья белә инде мин сезгә тагын бер мәртәбә кабатлыйм инде. Теге сораганнар бит Оксфордта бер студент укытучыдан, нинди физик күнегү баш миенең эшчәнлеген арттыра дип сораган. Англиядагы Оксфорд университетында бер студент, бер укытучыдан. Бу укытучы җавап бирә алмаган сразу. Коллегиально профессорлар уйлашып чыгарганнар нәтиҗә. Нәрсә дигәннәр, Оксфордта анда мөселманнар юк, укытучы арасында сәҗдә. Земной поклон. Сәҗдә кылу баш миен эшчәнлеген яхшырту өчен иң яхшы күнегү. Ни өчен? Чөнки баш аска киткәч, кан башка йөгерә, баштагы кан басымы күбәя, кан юллары киңәя, кире башны күтәргәч, кан китә кире, баштагы кан юллары кире урынга кайта. Менә көнгә 5 мәртәбә намаз укыйк, безнең баш миендә кан юллары гел менә булай хәрәкәттә булгач, алар йомшак. Эчтәге канның мәддәләре баш миенә бик җиңел чыга. Шуңа күрә җәмәгать, хәтта безнең сәҗдә кылуыбыз да баш авыртудан саклый. Бетте дә дәрес. Хәтта баш миенең эшчәнлеген намазда җәмәгать безнең Аллаһның рәхмәте белән баш мие эшчәнлеген дә саклый. Динебез безнең җәмәгать гомумән сәламәтлек. Диндә сәламәтлек. Хәтта әйтәләр, менә иртәнге намазда теге мин мәктәптәге мин выступать иткән бер университетта и сорыйм студентлардан, иң тәмле йокы качан дип сорагач, первый пара диләр. Первый пара ди. Вот, иң тәмле вакыт аларның шул икән. Әле булар белмәй күбесе. Булар белмиләр. Иң тәмле йокы җәмәгать, беләсез, таң атыр алдыннан, кояш чыгарга сәгать ярым алдан, йокының менә иң тәмле вакыты шул инде. Но шул вакытта барада Актаныштың мәзине Руслан хәзрәтнең ярдәмчесе Аллаһу әкбәр ди. Торыгыз ди. Ник йокының тәмле вакытында уята икән? Моның җәмәгать хикмәтен ачканнар күптән түгел. Кояш чыгарга сәгать ярым алдан атмосферага күп микъдарда тарала икән җәмәгать озон, O3. Озон. Шушы озон мәддәсе
безнең организмга кирип, нервный системаны тынычландырып, шуңа күрә без ат итәбез икән. Азон безнең ата. Әмма Аллаһ әйтә, булай гына ярамый ди. Торыгыз ди. Тәһарәтләр алып, намаз укысагыз ди. Кан әйләнеше күбәя, тизәя, үзенә күрә бер гимнастика була. Һәм русча әйтмешли, естественное озонирование организма. Хатын кызларга да, егетләргә дә әйтәм, беләсезме, ул естественное озонирование ике файдасы бар. Ике файдасы бар. Хатын кызлар бигрәк тә яшь каласлар килә бит аларның. Төрле кремнар, төрле мазлар әйтәләр дә. Менә естественное озонирование омолаживает организм. Яшь каласын килсә, иртә белән торып намаз укый. Аллаһ та шулай куша. Икенче файдасы озонированиенең бик нык нерв системасын тынычландыра. Безнең авыруларның 70-80% бүгенге көндә нервный система бозылганга күрә, шуңа күрә менә бу безнең нерв системасында тынычландыра икән, күп кенә авырулардан безне саклап кала икән, хәтта менә бу иртәнге намаз җәмәгать. Карагыз, динебез безнең бөтен яклап адәм баласына ярдәм итә. Бигрәк тә җәмәгать, менә мин никах мәсьәләсенә киләм. Никах. Менә монда утыра кызлар, егетләр, әле булар үсеп баралар, монда югары класс балалары да бар. Менә әтиләр дә монда бар дип әйттеләр. Кичкенә генә бер әйбер. Нәрсә соң ул никах дип сорыйлар. Әйтәм кыз балаларга. Менә кемнәрнең монда утыра кызлары? Никах бигрәк тә кирәк кыз балага. Ни өчен? Никах кыз баланы саклый. Ничек саклый? Менә җәмәгать Актаныштанмы, Азнакайданмы, Мөслимнәнме безнең газиз 18 яшьлек кызларыбызны озатабыз шәһәргә. Гөл кебек үстердек шушы мәктәптә. Гөл кебек үстердек авылда, эшләп үсте бу кыз бала. Тәртипле, әдәпле кебек. Китә шәһәргә чыгып, менә 3нче курста тегендә бер малай башын әйләндергән. Бу малай инде тезләнеп, бу кызга әйтә, үлеп яратам мин сине. Üzülüp yaratan misini. Менә җәмәгать булар әтигә дә әйтмиләр, әнигә дә әйтмиләр. Булар бергә ир һәм хатын кебек яши башлыйлар. Ondan soң әни сизеп ала инде, әйнең йөрәген битендә яшереп булмый. Әни шалтырата кызына, кызым, у тебя все хорошо, что ли, ди. Кыз да аңлый әнинең аңлаганын. Кыз әйтә, мама, әни, бер шылма, без бер-беребезне бик яратабыз. 6 елдан квартира була, Алла бирсә, пока снимаем. Ну, кызым, ну как шулай инде ди. Әни бер шылма инде, көзгә кайтып, бер никах укытып китербез авылда, такой муляжный. Сез хәзер ничәсез соң ди? Без менә хәзер яшәп карыйбыз пока. Барып чыкса була, булмаса ничәсен? Яшәп барып чыкмаса, кая кайта бу кыз? Тагын кайта инде әтисе янына. Кай вакытта күтәреп тә кайта баланы. Менә мин әйтәсем килә. Әтигә, әнигә әйтмибез. Сине генә яратам дигән егет сине дә яратмый. Яратмый. Бу мәхәббәт түгел.
Чөнки син шушы синең каршында торган кызның тудырган әнисен хөрмәт итмисең икән. Нинди мәхәббәт турында сүз бара җәмәгать, бу җегет мәхәббәтнең нәрсә икәнен дә белми. Моның нәфис азган, нәфесен мәхәббәт дип сөйләп, авылдан килгән кызларның башын әйләндереп, шушындый хәрәп итү юллары да бар, мин сезгә әйтәм дөрестән. Мин никахлар укып йөрим, атна саен. Һәм әйтәм, менә никахка килдегез икән сез. Никах ул иң беренче кыз баланы яклый. Ни өчен? Чөнки кызның обязательно никахта әтисе булырга тиеш. Әтисе булмадымы, никах булмый. Әтисе юк икән, абисы бар. Абисы булмады икән, даятны абисы бар. Бер кеме юк икән, шушы авылның, шушы төбәкнең мулласы бу кыз өчен вәли була. Я тебя выдаю замуж. То есть, кыз бала никахта әтисе ягыннан якланып, ике шахид каршысында имеш-мимешләр юк, кем белән йөргән, кемнән бала тапкан дигән сүз юк. Беләбез, ике шахид булды, мулла килде, әтисе булды, әниләре булды, кыда-кыдагылары булды, туганнары булды. Менә шулар каршысында минем кызым кияүгә чыкты. Менә нәрсәгә кирәк ул җәмәгать? Күңел тынычлыгы, гаиләнең терәге. Беләсезме? Бу җегет әйтә, мин сине яратам дип. 4 айдан соң мәхәббәт бетә. Дүрт айдан бетә ул. Менә җәмәгать бер вакыйга булды. Казанда җәй хәзер көз көне. Көз көне менә бу инде бераз әти, әниләр турында, монда әниләр күп, әтиләр юк, кстати. Менә ничектер бер әтиләрен дә җыеп сөйләшәсе иде, конечно. 18 яшьлек бер кызны алып килде әнисе миңа. 18 яшьлек кызны алып килде әнисе. Әнисе дә намазлы, яулыклы, кыз да яулыклы, намазлы. Бу миңа әйтә әнисе. Хәзрәт ди, кызыбызга бер вәгазь сөйләгез әле ди, нишләде дим. Менә бер җегетне очраткан ди. Ул әле ди, безнең милләттән дә түгел, безнең диндән дә түгел ди. Чыгып китәм идән, шушы җегеткә кияүгә чыгам дип йөри бу кыз ди. Моңа бер вәгазь сөйләгез әле ди. Бу кызга борылдым да, бу кыз инде беләсезме? Психолог ятан караган вакытта бу кыз үзе дә бик күп вәгазь белә. Мөселман кызы. Мин моңа бер сүз әйттем әнисенә. Бу кызның әтисе кая ди? Кая әтисе? Әтисе ди дальнобойщик. Вакыты юк икән. Сырым кыздан, 18 яшьлек кыздан сырым. Әтиең сине бер мәртәбә кычаклап үпкәне бармы дим? Юк ди. Үзенең зур машинасына утыртып, Екатеринбургка, Петербургка бер мәртәбә алып барганы бармы? Юк ди. Мәйтәм миңа алып килегез теге дальнобойщикны дигән. Без дальнобойщика монда не разобраться. Ике атнан соң кайтты теге. Валлахи газим җана. Кайткан теге. Килделәр булар өчәү. Шушы ирхлән сырым. Мин әйтәм, бу үзеңнең газиз кызыңны бер кычаклап бер үпкәнең бармы дим. Юк. Кызыгызның мәйтәм, самый сильный потребность
в мужской любви и поддержке. Кызга кирәк әтинең бер яратуы. Ул юк. Шуннан соң кыз эзли, кем соң аңа шушы ир кеше канатын бирә. Менә шушы җегеттән күреп алган ул аны. Кстати говоря, әгәр дә кыз баланы әтисе якын әйтмәй икән, кызым дип, андый кыз балалар һәр вакытта үзеннән 5-6, хәтта 10 яшькә олырак егетләргә кияүгә чыгалар. Потому что ул кыз әти изли. Аңа әти җитмәгән. Шуннан соң җәмәгать, мин әйтәм, менә кызыңны кочакла әле дим. Уйлап карагыз җәмәгать. Шунда икәү кызы белән әтисе кочаклашып җылаштылар икәү. Шуннан соң кызга вәгазь сөйләдем әзгенә. Мин әйтәм, менә син хәзер бу кызга әйтәм. Монда җәмәгать сезнең белән откровенный разговор, монда очень важный, потому что яшьләр бүгенге көндә бик грамотныйлар. Һәм бу кызга әйттем, менә син әйтәм, кияүгә чыгырсың бүген. 4 айдан соң бөтен мөхәббәт хисләрегез урынга утыра. 4 айдан соң синең башың эшли башлагач әйтәчәксең, что я наделала. Шуңа күрә балаларыгызны әтимесен, әнимесен якын итеп, яхшы мөнәсәбәттә, акыллы мөнәсәбәттә булырга кирәк. Но кай вакытта икенче ягы бар. Гиперопека китә. Баланы гел карап тора. Бигрәк тә җәмәгать, мин дөресен сөйлим. Турыдан сөйлибез. Кай вакытта шундый очрак була, бу инде киреп киткән психологиягә. Кай вакытта хатын белән ирнең арасында яхшы тормыш булмагач, әни үзенең тормышын багышлый малаена. Ир белән бик барып чыкмады, но малайга бирә бөтен көчен. Малай дип яши. Малай дип яши дә, бу малай 24-кә җиткәч, бер кыз килгән, килен алып китәм ди бу малайны. Аңладыңмы, кая киеп чыга? Каян киеп чыккан бу минем малайны алып китергә? Килен бу хатын өчен сильнейший конкурент. Но малай иренем дигәч илендерә инде әни. Но не отпускает менә моннан. Малай иләнгән, но яшиләр ишәү. Кем сайын шылтырата малайга, улым кая киттегез, кая бардыгыз, син ашадыңмы ди, хатыны бар тегенең. Минем шундый вакыйга булды минем белән. Ишәү яшьтәге инде. Менә бу атала җәмәгать хәзер сөйләрме ул кыссаны булган әйберне. Менә бу процедура атала, менә бу психология атала. Менә сезнең авылда бар теге сөтне аяралар бит нидән? Каймактан атала сепаратор дип. Менә психологиядә шундый бар. Бу малай не сепарированный. Бу әни малае бу. Үзе өйләнгән. Әни потому что малай белән яшәгән. Малай дип. Кайберләре киленне күрә алмый. Бер шушы сөйләп киткән миндә булды вакыйга. Малай иләнгән 6 ай элек. Нормальный яшәй инде.
Bir künde şaltırata malayına enisi inде. Ул да ничек хәлдәр әйбәт кенә куя, кайтып барам. Ага, ашаганмысың син? Юк. Ашамаган. Ну, абит пока җитмәгән инде, ничесен. Булмаса кирип чык, миңа хәтта маш куеп алам. Ну, әни чакырга чык кирми инде малай. Киргән. Тыкмашка тегендә тауык буты да салган. Эй, теге инде рәхәтләнеп тирләп пешеп әнинең тыкмашы белән тауык бутын ашый. Эй, каршысында утыра әнисе карап, менә монда киленгә жирный минус куеп утыра ашатмый минем малайны. Шушы малай кайтып китә өйгә. Тегендә килен инде. Килен пешергән бит. Моның урын юк. Кая булдың? Әнигә чыккан идең. Миңа да әйтмәдеңме? Хәзер инде килен куя. Кайнанага менә монда минус. Менә җәмәгать, шайтан кайнана белән килен арасын кыйрыгы белән бутап алды, теге тавык буты белән. Шырпыгына җитми. Менә бу безнең гаиләләрдә иң киң таралган бәлә, әни җибәрә алмый малайны, киленгә тапшыра алмый, җафа чигә. Теге малай да шулай, кайберсенә әни дә җибәрә алмый, малай да китә алмый. Хатын белән җирик кибеттә абый сайлыйлар. Хатын әйтә, кайсын алыр икән ди, 500 сумлыкны, 600 сумлыкны. Хәзер әнигә шалтыратып алыйм әле ди. Менә бу җәмәгать аталар безнең психологиядә гиперопека, балаларны менә теге кошун кебек, тавык анасы кебек менә байтырып үстерәбез дә, аннан соң бала үзенең юк шәхсияте юк. Тагын бер вакыйга булды җәмәгать. Менә карагыз, әти, әниләр турында бик күп сөйлим миңа, чөнки киләләр төрле-төрле. Бер малай килде миңа. Бер малай килде әйтә, хәзрәт ди, менә ди, намаз укый башлаган идем ди. Ташладым ди. Укып булмый ди. Яра, нишем икән ди. Мен моңа әйтәм, синең мәйтәм тормышында тагын нәрсәндер башлап ташлаганың бармы ди? Бар ди. Нәрсә булды? КХТга укырга кергән ди. Икенче курстан ди, ташлап чыгып киттем ди. Аннан соң нишләдең? Аннан соң сәүдә эше башладым ди. Сәүдәне башлаганда алган оборудованиелар, аннан соң ташладым ди. Кая мәйтәм оборудованиелар? Гаражда ята ди. Аннан соң нишләдем? Киттем Дубайга ди, Эмиратка. Анда эшләгән 1 елда кайткан бу кире. Так. Бу бала эшне башлый, тегәлли белми. Хәзер киттек глубже. Чыгып киттек бала чагына. Мәйтәм, бала чагында син нәрсә булган иде ди. Мин үземнең булган вакыйгаларымны сөйлим. Бу китап сүзләре түгел, минем белән үзем белән булган. Тагын синең нәрсә булган иде бала чагында ди. Менә бу әтиләргә, балаларга калган бик күп мәгълүматлар җәмәгать. Бу бала әйтә, бу җегет инде 5 яшьлек вакытында ишек алда, авылда. Такталар белән, кадаклар белән, пычкы белән, юк, 5 түгел, 7 яшендә күтәреп чыккан бу такталар, кадаклар, пычкы белән чүкеш ясамакчы булган бу скамейка ишек алда утырган. Шул вакытта дип кайтып керде ди, исерек әти ди. Әйтте ди. Кертеп куй әйберләрне кире, җүнсез синең кулыңнан бер нәрсә чыкмый. Менә бу баланың травма психологический. Бу бала эшне башлый ала, но әтисенең установкасы шуның кадәр көчле булган, шуның кадәр курккан, эшне башлый, бетерә алмый. Тагын да катырак әйтәм.
әниләрнең кайвакытта балага әйткән бер сүзе баланың язмышын язырга мөмкин. Шуңа күрә менә монда әйтелергә әйтәсем килә. Шундый китап бар, психологиядә шундый бер бүлек бар, атала ул трансактный анализ. Анда язалар 12 төрле ди сценарий жизни. Баланың тормышының сценарийсын әни белән әти яза. Бер әни балага әйткән, безнең практикада булган хәл. Горе ты мое, если бы тебя не было, я бы закончила аспирантуру деген. Бу бала һәм әни, менә монда утыра әниләр һәм балалар. Белегез, балалар алалар кебек фикерле белмиләр. И что думаете после этого? Менә теге исерек әти әйткән кебек, бу бала такую травму получает, и он всю жизнь работает на самоуничтожении. Или işi бүлә, или наркоман була. Әнинең бер сүзе. Балайтан аңламый. Әни миңа болайрак әйтәдер дип уйлый алмый ул аны. И на самом деле менә кичкенә бала җылы икән дә, кичкенә бала әйтик, 6 айлык бала, 1 яшьлек бала җылы икән ниде? Кроватьта. Әнисе кухняда аш пешерә. Әни уйларга мөмкин. Нәрсә җылыйсың син? Җылы, юрганың бар, аста матрасың бар, акчабыз бар. Малай, бала шулай уйлый беләмсең? Юк. Баланың ике генә әйбер, или үләм ди, или калам ди. Шуңа күрә тизрәк килеп күкрәк калырга кирәк. Менә бу җәмәгать мин бүген көндә сезгә психология белән динне бераз кушып, балаларга карата мөнәсәбәтегез әти, әниләрнең дә акыл белән тәрбияле баланы аңлый белергә кирәк. Менә бүген көндә җәмәгать балалар, алар үзенчәлекле. Аларның үзенең фикерләре дә бар. Алар креатив фикердә алар. Аларның үзенә күрә дөньяны да башка төрле карыйлар. Хәтта моннан 1400 ел элек Расулыбызның кияве булган Гали ибн Аби Талиб җомга вәгазендә нәрсә дигән? Балаларыгызны дигән киләчәк заман белән тәрбияләгез. Менә мондый полилингваль мәктәпләр, менә адымнар җәмәгать, бу менә киләчәккә карап эшләнгән мәктәпләр, гимназиялар. Әти, әниләр дә балаларның менә без үскәндә кичеккән ашап үстек дип әйтсәң, ну килеп куя да бер тарих була инде. Сез аңлыйсызмы җәмәгать, сез әтиләр бүгенге профессияларның менә булар укып чыккан вакытта 30% уже булмый. Бүгенге профессияларның булар укып чыкканда уже 30% юк. Чем они займутся? Куда они пойдут? Кем булалар алар? Дөнья кая бара? Менә әтиәйдә шуның турында бераз уйларга тиеш. Профориентационный направление бар. Бу безнең бала нәрсә эшли ала? Кем була ала? Аның өстендә менә әтиәйләр бераз уйлап фикерләп, бу баланың киләчәге турында да уйлап фикерләсәк, җәмәгать, әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Минем вакыт бетте микән, юк микән? Бетте. Эш сорау. Бармы кызыксынырга сораулар? Балалар, укытучылар, микрофон керек икән биресез, кызлар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Гөлнар Апович, Усан хәзрәт, Хамрам хәзрәт. Бер ике сорау, берсе монда укытучылардан, икенчесе үземнеке. Ул исламның беренче һәм икенче баганаларына бәйле. Беренчесе шәһадәт турында сөйләсәгез, әйбәт булыр иде, һәм икенчесе намаз. Үземнең тәҗрибәмдә шәһәт әйтәм, үземнең дусларым, туганнарым, монда хезмәттәшләр дә алар ышаналар, ләкин намазга басырга ниндидер сәбәпләр аркасында авырсаналар. Шушы ике багананы матур мисаллар китереп сөйләсәгез, бик рәхмәтле булыр идем. Әйтәм бер сәгать кирәк булыр. Бәгәя. Юк, кыска мисаллар бар. Бәгәя. Икенчесе. Икенчесендә бер инде ни? Үзем. Үземнеке дидем.
Yok, менә бирдем инде. Bildim уже. Пожалуйста. Бик матур мисал китерәм, кичә җәмәгать мин үткәрдем ифтар балык Бисәс районында. Балык Бисәс районы бит җәмәгать балыкчылар районы. Анда балык исән бөтен кеше балыкчы. Менә шуларга сорау бирдем кичә ифтарда. Шуларга сорау бирдем. Январ ayında салкында иртәнге 5-тә буханка машинасына утырып балык тотарга ни өчен китәсез? Менә иртәнге 5 январ уртасы кар жава, салкын 25. Булар иртүк 5-тә баралар балыкка. Нәрсәгә дип? Ләззәт. Менә җәмәгать, мин менә буларны уйлый бер төшенчәгә инендем. Һәр кешенең тормыш тәме бар. Нәрсәдән таба ул тәмне, шуның белән яши. Бер абзыйдан сорыйм, абзый мәктәп тоталасың мураза дим, юк дим. Ник дигәч, менә валлаһи газим миңа әйтә. Хәзрәт ди, көндезге 12-дә бер бокал кофе эчмәсәм мин кеше түгел. Кемдер җәмәгать тәм таба укудан, кем тәм таба җәмәгать хәмердән, кем тәм таба балыктан, кем тәм таба менә рәхәтләнеп бакчада эшли. Чәчәк үстерә, ул анда суган үстерә, менә рәхәт, башка берәүгә кирәкми. Бигәйбәт. No. Балыкчы бит беренче көненнән үк балык тотуның тәмен тапмаган. Аңа берәү әйткән, Марат әйткән, әйдә барып кара минем белән, әй барасы килми, әйдә барып кара дигән. Бер мәртәбә барган балык тотып караган, ну-ка, әйбәт икән була, иртә барасыңмы соң, белмим әле. Әйдә иртәгә тагын барабыз. Иртәгә дә алып барган, анасын да алып барган. Бер елдан соң ул все. Үзенең китәсе килми. Менә бар җәмәгать шундый тренерлар бар. Балаларга кушмый ул, балаларга спортны яраттыра. Элек бар иде менә без үскәндә наставниклар өйрәтәләр, хезмәткә яраттыралар. Менә җәмәгать Пәйгамбәребез әйтә, иманның да тәме бар. Кем иманнан, диннән тәм тапты ди, ул шуның белән яши. Менә безнең вазифа шушы балаларның күңелләрендә иман ләззәтенә мәхәббәт уяту. Мәхәббәт. Яратсын ул аны. Ничек иттереп балыкчы балыкка бара, ничек иттереп аучы ауга бара, ничек иттереп кеше бакчада ярата эшләргә, кырда эшләргә. Менә динне шулай яратмаса булмый. Аңа кушып кына, әйтеп кенә, тыеп кына булмый. Мәхәббәт кирәк. Яхшы тренерлар, яхшы наставник, мөгаллимнәр кирәк, үрнәк кирәк. Менә ул вакытта ул динне яратка, күңелендә мәхәббәт уянса, ул җәмәгать намазын да укый, тота уразасын да. Шуңа күрә менә безгә, шушы динебезгә, иманыбызның мәхәббәтен ничек уятырга икән дип уйлабыз. Ничек иттереп уятырга? Ник яратмыйбыз без кайвакытта ул динне? Ник? Аны бит менә бай тыеп кына булмый. Яратырга кирәк. Аның ләззәте бар, аның тәме бар. Менә шул тәмен тапсаң диннең, син иң югары дәрәҗәгә күтәреләсең. Менә шушы сезгә җавап. Рәхмәт, Рамин хәзрәт. Биттеме инде сораулар? Юкмы? Сезнең дә вакыт чыкты. Мин булган нәрсә әйтергә кирәк. Бик зур рәхмәт, Рамин хәзрәт, бик әйбәт, бик эштәле. Сөйләшү булды, аралашу булды. Син әле тагын 1-2 сәгать тыңлап утырдык. Вакыт кына кыса, шуңа яшәрәк кил. Рамин хәзрәт, biz инде сине күптән беләбез. Анда инде дини мәсьәләләрне түгел, үзең әйткәнчә психология, гаилә, ир белән хатын, балалар, гомумән яшәеш бөтенесенә эченә ала, бөтенесенә дә бик матур итеп
analizlab tirantin javob berasiz. Shunga ko'ra Bekzor Rahmat yushrab so'rashirga yazsin. Yushrab keliga yazsin. Ramin Hazrat. Bunda endi bolalar aytganimcha shunday maktab biz baribir Tatarning shaxslarini tarbiyalagan deyish bunda Ramin Hazrat. Men kelganda aytdim, anam bilimini da berib qo'yaydi. Tillarini da o'rgatib biz Alloh bersa, axloqiy yoqdan tarbiyalanishni siz boshlab ketdingiz bitadi. Tarbiya masalalari bular endi eng og'ir masalalardan birisi. Shunga ko'ra butun front bilan ishlagandagina unda biz indidir yemishlarga erisha olib turganimizdir endi. Shunga ko'ra bolalar sizning ishimda bek ko'p informatsiya olindi. Boshqa qayg'urlaringiz sizlarning endi qadrli qabulda aytib bitirmasiz, tura. Hali siz o'zgash shuni ko'ringiz esga olasiz. Turmush qurg'ash, uylangash, kuyovga chiqqash, tug'an rayonimizdan, tug'an o'g'limizdan ketgashlari ko'ringiz esga tushirib qolingizlarsiz deb men chaqirgan ishonib qolaman. Shunga ko'ra bir qavat Bekzor Rahmat, shunga ko'ra kelajakda tag'in shirishir qo'yasiz. Rahmat deb